Сираттағы конкурсант ауылыбыз 1920 елда асы утары буларак барлыкка килгән. Үс йортта 20ләгән генә кеше яшәгән. Аның рәсми атамаһы Кургаш авылы. Рәсми атама авылыга карамастан, халыкта аны Пиштар авылы дип йөрткәннәр. Ни өчен икән урында халык үзе һөйләп бирер. Архангел районына рәхим итегез. Архангел районы иҗади төркемебезде томанлы иртә менән каршы алды. Кургаш авылы капка янында ихлас йөзле егет кызларның сәламләүеннән һуң авыл буйлап сәяхәт кылдык. Барлык 38 йортта 127 кеше төекләнгән. Яй мизгелендә авыл ярай һөгәнләнә, ял итәргә кайтучылар менән халык ханы күбәя. Үфәллән ерак түгел бындагы табигать хозурлыгы кала халкын авылга әйдәп торгандай. Кургаш халкы үз тырышлыгы менән авыл паркын булдырган. Безнең Кургаш дип аталган ял итү урынында күңел асу өчен бар шартлар тудырылган. Футбол, волейбол уйнаһа яшьләр, кистәрен авыл халкы сәхнә янына йылып концерт карарга ярата. Телевидение килүен ишеткәч, сыерлы моңлы тамашаны иртәнге минуттарда әзерләгәннәр иде. Халкы тырыш, монда күп итеп халык кор тоталар, бал тоталар, мотор өйдәр халалар, күп балалар тәрбияләйләр. Халык тырыш, бердәм яшәргә тырышалар. Безнең Кургаш паркы урынында элек урман хуҗалыгы цехы эшләгән. Совет усырында Архангельск промхозы бүлексәһендә азык-түлек алу өчен агас һавытлар эшләгәннәр. Русча әйткәндә цех по изготовлению пищевых тар тора-бара авылга Пиштар дигән кушамат тагырга сәбәпсе була. 1990 елларда район леспромхозы ябылгас кына халык теленнән был кушамат югала. Бүген ул Кургаш һәм Матур авыл конкурсында район данын яклай. Авыл эргәһеннән аккан Басу елгаһы балыкка гына түгел, үзенчәлекле формалагы таштарга бай. Авыл агинәе өчен ниндидер ханды хәтерләткән ташты йыеп, уны буяу ярдәмендә ипкә килтерү иҗади шөгыльгә әйләнә. Mana min qaysi vaqtda, boş vaqtlarimda Basu yılğalarına baram. Şol hınны Matur qıdık hınıp taşlarına qarayım. İxtibar berip qarahan. Şol taşlar bigirek Matur. Şunan oşu taşlar mana mening qo'limdagi taşlar. Bular bit qaşantır, mehabbet taşları bolğantır. Авылда социаль учреждениялар юк. Заманында башлангыч мәктәп, фельдшер-акушер пункты, клуб эшләгән булган. Умартасылык эше менән әүдем шөгыльләнһәң, тырышсаң, бик яхшы килем алырга мөмкин дип исбатлай авыл халкы. Ошо авылга килен булып төштем 23 ел элек. Кайным менән кайнамдың дөньяһында яшәйбез. Уларның ошо умарта мен килгәндә үк улар умарта менән шөгыльләнәләр иде. Һәм без шул шөгыльдә дәвам итәбез. Без гаилә менән шөгыльләнәбез. Балаларым бөтәһе шөгыльләнә, бөтәһе ярдәм итәләр. Һәрберсе карайлар, һәрберсе ярдәм итәләр. Безнең җиңлекәшләр әйтмешләр, конвейер хамак. Соңгы елларда умартасылар һава шартлары менән риза түгел. Я ямгырлы, я корылык булуы корт асраучыларга ярай хук мәшәкать тудыра. Был матур гаилә быелгы мизгелгә зарланмай, балаларны укытырга, тормыш көтәргә җитәрлек акча эшләп булуы менән һөенә. На самом деле наша деревня уникальна. Для меня она особенная деревня. Может потому что моя родина или так много связано с моей деревней. Авыл староста Әсхәт Ишмөхәмәтов мәсәлән үз ихатаһында музей булдырган. Төрле кумарткаларды авыл халкы менән берлектә туплагандар. Килгән кунактарда асык һавалагы музей зур кызыксыну тудыра. Авыл янындагы Кургаш минераль чишмәһе лә халыктың яраткан урыннарының береһе. Паятау итәгенән ургылып сыккан һыу файдалы булуы менән дан тота. Шундай риваят йөри. Борынгы замандарда бай кызы булган, уга ярлы гына егет гашык булган һәм был егеткә атаһы уны кияүгә бирергә теләмәгән һәм шуның өчен егетне кывалагандар. Егет кывалаучылардан касып ошо тауның башына менгән. Тауның башына менгән дә эзәрлекләп килүчеләр уны этәп төшергәннәр һәм кыз был хәлдә төшеп шул тау башына менгән дә шуннан ташланган. Шул кызның күз яшьләре булып ошо шишмәләр агып сыккан. Авыл хакалдарының шишмә һуы насар күргән күзгә, ашкадан эсәк системаһына, сәстең яхшы үсүенә булышлык итә тиюен инкар итә алманы. Үзебезгә шишмәнең файдаһын алып калырга тырыштык. Кургаш авылы менән танышуу йырмоң менән үрелеп барды. Авыл талантларының сыгышынан тыш, район мәдәният йорты артистларының музыкаль бүләге һәркемнең күңеленә хуш килде. Үкенескә калмаслык итеп бейеп алдык һәм матур авылдар буйлап сәфәребезне дәвам иттек. Наил Юнасов, Эдуард Гайнанов, Архангель районы.